шешекlerden башлап җибәрәм. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Саламатсыз ба, хөрмәтле казак бауырларымыз. Хәерле заман, диярле гагаус кардәшләрем. Менә видео төшергән кичә урыс телендә, елгадан кайтып килгәндә, Кама буенда сөйләп киткән идем. Татар кызы вакытында социаль шелтәре алар яңа гына тик аякка баскан чакта, ул вакытта фотосын куйган. Нәрсә дип урыс әйтә? Уж замуж не втерпёшь ди. Тизрәк кияүгә чыгасы килгән. Мин шунда әйткән идем, бәлки ахирәтләре чыгып беткәндер бу инде коры калам дип. Хатта ул вакыты килмәсә, тырыш-тырышма уңмый кайсы вакытта ул җәмәгать. Мин менә чәчәкләрдән башлап җибәргән идем. Чәчәк бит туйга шул чәчәк. Чәчәк ул бер яктан менә яхшы күрсәтә, матурлык. Икенче яктан ул бара-бара шиңә, шун кебек хисләрдә, мәхәббәтләрдә. Мин әле балконда утырам, иртә белән чыгып утырам, яратам шунда. Яңа чыгып утырсам бер инде безнең халык кешесенә ошамаган алар күренеп тора, йөзеннән гәүдәсе зур, шунда китеп бара. Алдыннан бер 5-6-10 метр хатыны китеп бара. Мусулман булса әйтерим, хәләл җифете дип. Теге мырылдый, менә су алырга кирәк, су. Теге әйтә, мин сиңа 3 тапкыр әйттем ди. Мырылдашып китеп баралар. Бер менә дөньяга шатланмыйлар, без күбесе гаиләләр 2 кешедән 1 кеше калды. Без әле исән икәүбез дип юк. Көне матур, кояш, йылы, рәхәт, шатланып сөйләшеп бармыйлар. Алар теге бурчы, бу бурчы, мәшәкатьме, нәрсәме? Шул бара-бара шиңә. Шуңа күрә ул кешене минәзеннән карап, минәзеннән хулук, нинди хулук нәрсә дип әйтәләр, шулардан менә минәз кешене эчәргә ярата. Шуны карап сайлап алса, ул башта инде әллә нинди мәхәббәт тә булмаячак, кайсы вакытта шулай, сирәк ул менә. Теге мәхәббәт булса, соңыдан урыс әйтә бит, как черт из табакерки, кешенең минәзе килеп чыга соңыдан. Теге туйлар узгач, урысча медовый месяц, шул узгач, минәзләр килеп чыга, һәр кайсы мин мөһим, мин башлы монда, мин баш гаиләдә, мин дип тотыналар, тартышалар. Аны хакында менә акыллы бер күрдегезме? Акыллы бер секергән карга качып утыра. Тартышкан булалар. Гомере үтә шул, ярышып нитеп. Ул акыллы булсалар, уйлый, мәхәббәт, тормышка кирәк бит, менә бер-березне түзергә кирәк. Бер-беребезне шул тормышта төрле хәл, әле хатта мин бер вакытта теге шәһәрнең иске төбәгендә зур мәчет бар, ул Җәмих дип саналган, хәзер Җәмих бүтән мәчет менә төзелеп килә монда шәһәр үзәгендә. Шунда бер вакытта бераз зарланып йөридем, әйтәм, менә шунда түләүле булса да, ашау ичмасам кирип түләп ашар идем. Бер мизгел булды инде, йомга сайнында намаздан соң ашаталар, хатта бушлай. Бу аның алдына мин китеп барам, Ходай Тәгалә ишеткән, теләчәгемне кабул иткән. Каршыма берәү булды, абый, әнә төш дип подвалга ди, ниди туй мәҗлесе бара ди. Никах мәҗлесе. Мин төштем инде нәрсә. Бу инде имам зур кешанда, ул мин танды, ничә тапкыр эшкә чакырган, хатта син анда, син теге сатира мазак журналында күп аласыңмы? Әйдә безгә дип эшкә чакырган. Әйтәм, уйлап торам, юк, мин бит бүтән эшкә килгән кеше.
мен менә танкитләргә, кайда җитмәгән җирләрне күреп, шуларны язырга, үзгәртергә, шундый. Анда утырып булмас. Шул мен килдем дә, урын бирделәр хатта. Алар ни булса, кәләш белән егет кияү бер ягыннан утырса, мине бүтән яктан түр булып чыкты инде бер ягыннан, икенче яктан да санасаң алайда. Шунда инде атасымы кызына мөрәҗәгать итте. Кызым ди, ул тормышта төрле хәл була, бер мизгел араз да буласыз, хатта ызгыш та була. Ул сез гомер буена мәхәббәт канат астында, мен инде канатны үзем буйлап чыгардым. Мәхәббәт канат астында йылынып тормыйсыз инде шулай. Ул үзгәрешләр булачак, түзергә кирәк тормышта, шул әйтәс килә. Менә төп сүзләр, төп мәгънәле сүзләр шул менә. Ул как дважды два дип затвердить дип әйтәләр бит, шул кебек урысча әйтмешләр. Шулай нитеп калырга кирәк. Истә тотып торырга кирәк. Тормышта төрле хәл була. Безнең әни мәрхүм рөхсәт булса әйтәдер име? Бер-береңә ничек урысча әйтмешләр, уступать. Әйтмәсәң ул ди, кырылышып бетәсең ди. Өндәми генә җиңмәсәң ди. Кайсы вакытта. Бездә тотыналар, ул бит әле аерым сөйләрмен. Элек бер гаиләдә ызгыш булса, ул абыстайны чакыралар, абыстай үгет насихат бирә, ничектер менә сүзләр камера сүнмәгән чакта нинди акыллы сүзләр башка килә. Булай һәркайсы шулай әйтте. Ораторлар да әйтә, мин ди өстәлдән торсам шул ук онтам ди. Әле танылган адамнар да. Шул мәсәлән түзергә кирәк, шулай дип бер-берегезне ул ди кырылышып ди, талашып ди, аерылышып булмый, тормышта төрле хәл була ди. Шу әйтәс килә. Ул менә безнең элек милләттә булган шул теге кырылыш булса нитсә, абыстай килеп теге хатын кызга әйтә, менә дигән ирләккән сиңа кадерен бел, шатланып йөрсин. Теге ирен инде мулла үзенә калса әйтә, син менә хатын яхшы сиңа эләккән, кадерен белеп яшә, түзергә кирәк, тегеләй булай дип. Хәзер юк, хәзер ул эшкә бара да зарлана башлый, анда ахиратлары яр инде, тормышта төрләрсә хәл була инде, түз дип димиләр. Мин ан белән тормас та инде, арышып та, аерышып та китерим ди. Хатта тормас инде, ничек син торасың дип. Бу кызу берән әйтеп сала. Хатын-кыз мәсәлән, соңдан ничә вакыт узгач тегеләр әйтә, ну ничек үтәдеңме син әйткән сүзләреңне? Аерышып китерә кирәк. Нәрсәне түзергә шундый? Ул кызу кеше сөйләгәндә бер дә әйтми, менә яхшы яклары да бар дип. Ул теге шайтан тигәнне котыртып сөйли, менә шулай дип. Фәрештәләр йоклап утыра, бәлки. Мен инде булай әйтәм инде. Ни үземнән инде шулай уйлап. Менә тормышта. Шул берсе әйтми, түз тормышта менә мин ничә ел буена түзәм инде, менә нәрсә дип. Әле минем бер абыем мәрхүм инде ул, шул теге хатны белән бик катырак тотты минемчә, үзен авылга кайтып теге. Шул авыл бу Оренбур өлкәсенең бүтән бер районнан. Хатта мин ди андый кулларын урындыкка бәйләп, ремень белән җәрәдерим дип, шулай мактанып. Ахырында тегесе китте дә калды бала белән. Бу хатны эзләде дә инде. Канагат булмады, яңадан өйләнсә дә. Өйләнмәсе килми йөргән иде, уйланып сайланып. Әни мәрхүм әйтә, хатын-кызларның берсе мин менә ди, шулай дип әйтте. Шуңа күрә җәмәгать ул төрле нидән балчыктан яратылганмы, әле мин бер зур җитәкче, мин сөйләшеп утырам, ул бай, анда берничә кеше, мин инде теге эчмәгән, тартмаган кеше, эшләп йөрисең, итәсең, инде кырылышып нитеп йөрмисең, шуңа күрә менә кызын димләргә тотынды. Мин әйтәм, аны усалрак дип әйтәләр. Ул әйтә, менә миндә ди вакытында хәләл җифетем ди, ул миңа ди теге
Жәмғият компания инде урысча әйтмекші. Шунда булганда ул күзләрен күтәргә оялып утырадыр иде, хәзерде кычкыра ди. Менә шулай тормышта. Инде кем әйтергә? Бер кеше әйтергә тиеш, кадерен белеп тор менә. Кадерен белеп тора. Тартмый, ичми, үзен тута белә, кешеләрне рәнҗитми, кырлышмый, акырышмый, бакырышмый, эшләп ята нәрсә дип бер кеше бит әйтергә тиеш, туганнарда хатта ичмасам. Юк, кеше көннәшеп ул менә кешенең тормышы авыррак булса, ул хатта әллә чагыштырып шатланып, Аллага шөкер, миндә яхшы әле дип. Шулай дип минемчә әйтәм. Чөнки һәр кайсы эгоизм дигән көчле. Инде мин җәмәгать бераз шул темага баттым да, хәзер мин сезгә теге урыс телендә сөйләгәнне кабатлыйсым килә, чөнки бәлки мин шанам, татар телендә тыңларлар кызыксынып дип. Кайсы вакытта безнең халык аптырата бигрәк. Без җәмәгать бер милләт булып, менә бүтән гагаузлар хакында менә бит башта бит аларны сәламләдем. Заман хайырлы булсын, диярле гагауз кардәшләребез. Алар видео төшерсәң, ничә карыйлар, ничә менә 70-тән артык мең кеше караган, алар җирен куйган им хатта. Интернетка кирсәң, гагаузлар дип икенче урынга чыга минем видеом, теге җир баянда уйный. Мәсәлән, гагаузский хиты дисәң, 4-нче җирдә атылып чыга шул ук менә. Таҗикларны барып базарда видео төшерәм. Бер инде ул байда түгел, тулай торакта элекке шунда тора. Менә шушындый рәвештә тулай торак, шуның бер блогын алганда сатып, берәлмәп шунда. Инде шундый хәлләре дик, әллә инде бай түгел, машинасы юк, бернәрсә юк. Шул укымышлы, шул интервью алганым, халык кызыксынып, шул ук 14-15 мең кеше караган, кызыксынып шуны. Мактап яталар аны. Бездә бу да кеше булган икән дип, безнеңчә әйтмиләр инде. Икенче бабайны әле теге Габдулла Тукайның туган көнендә инде салкын тиеп ширләп бирсәм дә, шуны карамастан сез аптырагансыз, ник ул узак ширли. Менә шул мин температура белән ятам, видео төшерә кирәк. Ул уйламыйсың, безнең халык карамый аны, битараф, кайсысына пиво бирсәң күбрәк шатлана дип, мәсәлән, алар шул халык бәлки Габдулла Тукайның көнен игътибарсыз калдырмас дип. Шанасың да, шунда салкында барып, температура белән видео төшердем. Инде кызганмадым, чөнки ул бер айдан артык тора YouTube'та. Җәмәгать 70 мең, әллә 80-70 мең кеше, әллә 50 мең. Ялгышып торам инде. 50 мең минчә, 50 меңнән артып китте. Менә карыйлар үзләренең милләт кешесен, вәкилен. Бездә татарда никтер без менә юк андый нәрсә, бер-беребезне карап, кызыксынып, хуплап. Нәрсә әйтергә инде монда. Без авылда менә аптырым, мин кичкенә бер төбәктә торды татар, шунда да үз телендә сөйләшеп, гореф-гадәтләр, бәлешләр пешереп, бәйрәмдә тырышадыр, үзенекен сакларга йөзен, милли йөзен. Монда кайсы вакытта видео төшерәсе дә килми, хатта мен әйтәм. Кызыксынмыйлар. Берсенә кирәкми. Ана TikTok'та әллә нәрсә, шәрә нәрсә караса шатланалар. Менә шул татар кызы сөйләп киттем кичә урыс телендә башта. Ул тиз рәвештә инде хатта урыс малае белән дә очрашкан, инде кияүгә чыгас килеп, авыл әйтмәй әйтәм, ник чыкмадың? Менә шул якта парк бар, шунда без аны белән парк читендә йөргәник. Ул ди бүтән аның ни иде? Нәрсә инде? Максаты. Ул инде минчә җинси якынлык теләгән дә инде монардан, бу кияүгә чыгас килә. Бу аңламаган, бу анарга әле уйныс килә. Егетләр өйләнмәгән ди, ир кеше ди, һәр чакта да егет ди. Шуңа күрә ул 25-тә дә, 30-да да, 35-тә дә, хатта 40-та да Америкадан килгәннәр вакытта безнең редакциягә. Ул без аптырап киттек шунда. Стив Коуэнме, нәрсәме, онтым инде. 35-тәме, 40-та өйләнгән, 40-тамы, 45-тәме, тегесе Хәләлев диде, хатыны 25-тәме, 30-да чыккан монар кияүгә.
Чөнки алар аякка басалар башта, матди ягыннан, соңдан гаилә төзи башлар, чөнки Америкада финанс ягыннан иң көчле. Бездә бит социаль яклау булды. Шуңа күрә кеше өйләнәм, фатир шунда бирәләр, бала булса фатир бирәләр дип. Алар да башта акча табалар, тырышалар, нигезен, матди нигезен кеше җитештерә, шунасын инде тотына нитергә, гаилә төзергә, бала табырга, шулай тырышып яталар инде. Менә шулай, бездә яшь чагында уйлый, әтияне ярдәм итер әле. Алар кайсы вакытта шул теге кило ярым пряник карагансыздыр ул видео. Аны мин социаль ширтә одноклассники шуна куйган идем, одноклассникларга. Анда хатта бик күп кеше караган аны. Адәм страмы шул ата-анасы шунага шатлана. Алар инде мин әле Таҗикстанга 8нче елны барганда чакырдылар мине Сабантуй беренче тапкыр шунда телефон аша сырым нәрсә бүләккә күчтенәш алып килергә үзең күчтенәш ди. Шул шикелле ата-анага ул бала иң зур күчтенәш ул игътибар иткән. Кеше пата соңыдан еллар узгач ата-анасы булмагач, шунысы үзләре теге ата-ана булгач, шунда акыл керә, тик соңрак запоздалый мудрость дип инде урысча әйтмешле. Вот шул әйтәс килә. Шул уйламый нинди милләт булса да, әле мин редакция эшләгән чакта анда инде безнең редакция теге торган кешеләр йорты, безнең бер читендә аста редакция урамнан йөриләр, шулар таныштым да, берсе килде миңа, өемә килде, кызыксынып карады, мин ничек яшим, гади генә яшәгәч, бездә редакция алай артык симерергә бирмәделәр, недожиру было. Без иҗади кеше, шунага шатланып бирдек. Менә алтын каләм бирсәләр, тагы нәрсә, Казанда бастырсалар, Мәскәүдә бастырсалар. Шул караштырды, миңа сөйли, мин ул вакытта күп булса 1 миллион булды ул вакытта. Ул миңа әйтә, менә мин бер урыс малайына чыгам, ул 15 миллион таба ди. Менә күрдегезме? Беренче урында акча. Бер ягыннан кешегә ошаса, етсен, икенчедән ул гаиләдә нинди тәрбияле була, акча нигезендә тәрбия андый мыкты булмый инде кызганычка каршы. Акча дип мин ничә гаиләне күрдем, алар бәхетле булмады. Бездә менә мин ничә ел элек булган вакыйганы газеттә чыккан саклаган идем. Әле бер доктор хатыны вафат булган иде, узак чирләп, безнең милләт кеше түгел, малайы, ике малайы, берсен ул бизнеска керткәндә, тегесе каршылашкач, бу аны бизнес тартып алып, шунасын теге кырлышканлармы, бу аны урганмы, шунасы теге судка бергән, шунасы бу барган кичкенә малайы белән, әйдә инде ни татулашыйк та нәрсә дип, тегесе юк, теге малай акча, бизнес давай кире миңа бир, әти дип, шулай дип ниткән. Инде бу ахырында әзер булган инде, чиста пөхтә киенгән кеше, ватканда шулай малайын соңна үзен шулай ни. Менә күрдегезме нинди хәл? Акча. Әгәр дә гади генә яшәсәләр, анда акча дип шулай нитеп борчылып йөрмиләр инде. Менә монда була шундый хәл, кызганычка каршы. Шул акча кеше уйлый, акча булса бәхет. Ул җәмәгать минем фикрем буенча ул җитми бер кайчанда. Без уйлыйбыз, менә гади яшәгән кеше кайсы вакытта бай кешене бәхетледер әле, бәхетле. Юк, ул әле бай ятканда шул шатлана, мәсәлән, ясады 1-2 миллион вакытта миллионнар инде. Ул шатланмый тагы кирәгәннәргә нәфис. Бездә казак шабрас нәфси дип әйтәләр, әти мәрхүм әйтә, нәфсине тыйырга кирәк. Шулай дип, кеше һаман акча ризалашмый, ул булганына шөкранә кылмый. Безнекел шул тәрбиялиләр, булганына шөкранә кылып торырга кирәк, булган шөкранә кылып кирәк. Шул мәсәлән. Шул теге нәрсә дип, анда пояснение нәрсә дип язалар инде. Шул теге мин урыс теленә видеода аста инде өстәп куйдым инде. Кызлар, мәсәлән, төрле елларда бу минем бер яктан мин анда яздым инде, родственницы дип. Мин аларның исемләрен дә кем икәнен әйтә алмыйм, чөнки хакым юктыр. Мин шул тик фактларны сезгә вакыйганы сөйлисем киләдер.
бір уақытта қайтты, бір Ирактан туған шуны атасына міне күйеуге шығам, тігі бұршылып, шам жетмеді, некенде. Мен аны аңладым, ол ілік заманда, мәселен, қызны күйеуге бергенде ғайласы ненде ғайлаға береміз, шуны текшіріп. Бұл Иракта тұра, мысыда күйеу Иракта тұра, ауылда әлі қоя, біліп пұлмей, сұрап пұлмей. Мен мәселен уақытында жемағат Башқұртстанға барғанда бір қызыны қара бердім, шында Екатеринбургта таныштым, шырасын ауылға қайтқанда мен автобустан түштім де, кетіп барабыз, сұрадым, қоя фәлән тұра, шылай, алар сұрашты да, нешіктір сәйір мен айтқанем, фәлән қызына барам, шылай, қызық мен қорап қойдылар үндемеше. Мен айында аңларға кереги, бұл не, сәйір бұл нешіктір, нешігінде орысша айтсам, бик ұста айтыр едім. Міне, бір яғын сәйір деп айтып қояды. Бик шулы татарда бір яқшы сөз бар, юмшақ қына. Бұл бик сәйір енді. Соңыдан мінәзін білдім енді ненде екенін. Соңыдан білдім. Қойсы яғыннан мінәзін енді ана сөйлемейм еді. Тек айтасы келі, мен де қанағат болмадым. Ашында меңа иқтибар білән тігілерінің реакциясын тыңнарға кереге. Алар күлімсіреп, нешіктір, айта загадочный орысша айтылы. Шулай загадочный бір нәрсе меңа тек нәрсе деп қойдылар да, мен аңларға кереге. Ал уақытта енді көз алдында тігі мәхәбәт, қанатташасың, бір кішін тыңнамайсың. Бұл да шул бір қашан барып ауылда ненде нәрсе деп айтылар, ненде бәйә берелер ол кішілерге деп, шулай текшіріп мәселен болса, ол бет Ирак қоя бара енді нәрсе. Енді барса енді әти мәселен анатисімі, несімі, анда енді түп мағына білен келген деп шулай ойлар тоқтатып болмай, аны нешіктір ол тігі текшіріп болмайындаларыны. Соңыдан неше ел озғаш, міне өкініп, міне еміш дұрыс болмаған нәрсе, міне әйе шул қатта тағы бір шул родственницы деп айтам енді орысша айтып қоям. Туған демейм, әлі қояғы еншіктір Ирағырақ, шонда ешіттім де, ол меңа бір шақта айтты, міне де мен күйеуге шығам дегеш, әлі қабилә деп айтайым енді, милләт десе бұла, бұтән тағы нәрсе, аны мен бек санға соқмын енді, санға соқсан қазір милләтші деп тұтынырлар, айтасы келе шол анасына еміш қайтқанда айтқан, міне күйеуге шығам деп. Ауыл бек шундай қию, артынан қалмайшы. Алар қарап тұрам қайсы уақытта, міне шул Кавказдан келген, бұтан яқтан қию егітлеріні бұл мәхәбәті күшлі екен деп, қатта шулай бәйә берелер. Менімше жемағат ол егіт ғашық болса, ұялшан болса, ол яқын келеді бір. Ал уақытта ол қызның, мен қазір енді неше жылдан соң аңладым, ол қыз мәселен көңілі бұзылып тұра, бұтен бір фикір ойында ләнәсе, абу келіп бір егіт, бір сөз қыстырасы келе, айтасы келе, аны иқтибар етсін де бір нәрсе айтасы келе, әтігі тұтына да бір нәрсе яман сөз мұнаға айтып қоя қатта. Яман сөз бір нәрсе айтып қоя мұнарға. Бұл мені яратмай екен, бұрыла да кейті. Әтігі қиюлар алар өзін тігі трактор кібік бара, айда олға, айдап баралар. Шынасын бұл қыз кеуге шыға, шынасы көре, мен қаташлеген екен деп. Жамағат мен қазір тамамлысым келе, шынки менім білмейм, алда программы зор, мені мұнда әлі ішлеттірген шақырдылар, әлі мені барамы, жоқмы білмейм әлі, Құдай білсін. Шул видеоны YouTube'ға қойып тезірек орнын бошатырға керек. Шуна көре мен тамамлайым. Сізді қызықсындырса, бәлки көрермін де, тағы давам етірбіз, Алла берсе. Шул иқтибарыңыз үшін рахмет. Ойлап, әлі бізді әте, әне мархам әте, әлі ойнап жасаң да, ойнап айтсаң да, ойлап айтты. Шуң күшкілі бигірек та, әлі айтсаң да, ойлап айтырға. Бұлай, юқ, бізді ауылда міне түбән бәйе берелер фәлән баласына. Ойнаштан тапқан.
Мұнда да ойнарға ярамый. Сенің тұрмышың, язмышыңа қағылса, анда нешіктір тирән мағынада ойланып, өлшәп бит нәрсәне шунда адым ясарга керек. Шуны әйтәс килә. Ихтибар өчен рәхмәт, тагы тыңлаган өчен бик рәхмәт сезгә. Минем теге хезмәт җимешем бушка китмәгән икән дип ышанамын. Бәлки тагы дәвам итәрбез дә. Шул сезне кызыксындырганны күрсәм, шул теманы яңадан яңа бер кызык нәрсә булса, искә китсә сөйләргә бәлки сәбәп булыр. Исән сау булыгыз, рәхмәт сезгә.